Исәнмесез эфирда пәнжешәмбе көн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кой бер темалар турында. Коронавирус белән авыручылар саны арткан, Чаллыда эпидемиологик вазгыять нинди? 2 декабрьгә кадәр түләп бетерергә салымнарны түләү вакыты тәмамлана. Мөлкәт салымнарын түләү вакыты тәмамлана, бу күчемсез милек транспорт чарасы җир кишәрлеге булганнарга кагыла. Исегезгә төшерәм, бу елның 2 декабрена кадәр түләүләрне башкарырга кирәк. Шул көннән соң салым инспекциясе хезмәткәрләре пенялар саный башлый. Вакытында исәп-хисап ясамаучыларны нинди штраф көтә? Барысын да алдагы материалда сөйләрбез. Рәсима Андриянова һәр вакытта да милеккә салымны алдан сентябрьдә яки октябрьдә ук түләгән, әмма быел ул түләүне ноябрь ахырына гына кертәчәк. Аның сүзләренчә, яңа хәбәр җиткермәгәннәр, шуңа күрә бүген ул үзе салым инспекциясына мөрәҗәгать иткән. 2 декабря последний срок, потом пени пойдут, надо заплатить заранее. Понимаешь, что на налоговую не сразу сядут деньги, на 3-й, на 4-й день может быть поступить деньги. Я всегда стараюсь платить заранее. Хәзерге вакытта 809 миллион сум акча кергән, бу исәпләнгән сумманың 65%-ын тәшкил итә. Бу атна ахырына кадәр түләүләрне башкарырга һәм бурычлар исәбенә кермәскә мөмкин. Платим своевременно, в этот раз не заплатили, вот пришли за уведомлением. Поэтому не оплачено пока. А так, сегодня оплатим. Вот я хотел узнать, проверять, заплатили или нет. Точно не могу сказать. За квартиру я не плачу, как пенсионер. Транспортный налог пришел проверять. Салымнарны салымнар һәм дәүләт пошлиналары түләү сервисы ярдәмендә салым түләүченең шәхси кабинетында яки дәүләт хезмәтләре порталында түләргә мөмкин. Для этого достаточно ввести реквизиты банковской картой или воспользоваться онлайн-сервисом одного из банков-партнеров ФНС России. Уплатить налоги можно по QR-коду или штрих-коду из налогового уведомления. Важно знать, что в налоговом уведомлении указано только то имущество, по которому начислен налог. Салым инспекциясы вакытында 2 декабрьгә кадәр түләнмәгән очракта салым суммасының пеня өстәләчәк дип искә төшерәләр. Шуннан соң бурычлы адресына түләү турында таләп җибәрелә, аннары материаллар судка тапшырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстанда COVID-19 очраклары саны арткан, бу хакта матбугат конференциясендә Роспотребнадзорның Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары Любовь Авдонина хәбәр итте. Соңгы атна эчендә коронавирус инфекциясе белән авыручылар саны 1,5 тапкырга арткан. Хәзер эпидемиологик вазгыять нинди? Тулырак Лилия Гатина материалында. Татарстанда грипп һәм ОРВИ белән авыру әлегә куркыныч тудырмый дип сөйләде Любовь Авдонина. За 47-ю неделю текущего года зарегистрировано в сумме 12 822 случая ОРВИ и гриппа. Пока на сегодня мы видим в пейзаже, что 99% циркулируют вирусы не гриппозной этиологии. А находки гриппа пока единичные, и вот за прошедшую неделю только 8 случаев. Это еще раз говорит о том, что пока еще сезон, можно сказать, в начале, и вирусы гриппа пока еще не активны. Хәзерге вакытта авыручылар саны эпидемия бусагасыннан 15%-ка кимрәк. ОРВИ һәм грипп буенча вазгыять тотрыклы, әмма яңа ел бәйрәмнәре алдыннан авыручылар саны артуы ихтимал дип билгеләп үтә табиблар. С учетом того, что все-таки будет большое количество мероприятий с массовым скоплением людей, и в этой части необходимо помнить о мерах профилактики. И также традиционно мы ожидаем подъем заболеваемости, это после новогодних каникул, когда вновь будут формироваться коллективы, это где-то середина января и конец января. Быел үпкә ялкынсынуы белән авыручылар саны да артты. Шул ук вакытта узган атнада Татарстанда хастаханәдән тыш үпкә ялкынсынуының 1481 очрагы теркәлгән. Бу алдагы атнага караганда 65-кә кимрәк. Системы здравоохранения работают в штатном режиме, то есть все необходимые лекарственные препараты для лечения, в принципе, любых форм пневмонии, они есть в достаточном количестве. То есть мы спокойно можем диагностировать практически любой вид пневмонии. То есть понятно, что здесь и все лучевые методы диагностики, и лекарственные препараты, они все есть.
Коронавирусқа келгенде Татарстанда COVID-19 ошықланған ұшыроқлар соны 1,5 тапқырға ортқан. Әмі әлге вазғият контрольда тұтылан. Табиблар профилактика қағиделерін үтерге кеңеш ите. Қоларны еш юарға һәм антисептик белән эшкәртергә, кеше күп булган урыннарда битлек кияргә һәм кешеләр күпләп җыела торган урыннарга бармаска тырышырга. Лилия Гатина, яңалыклар. Рәсем ясыйлар, ябыштыралар һәм бәйлиләр. Кызылтау мәдәният үзәгендә балалар өчен мастер-класслар уза. Мондый дәресләр атна сайын үткәрелә һәм балалар даими рәвештә аларга йөри. Алар белән профессиональ педагог шөгыльләнә. Ул һәрвакыт яңа иҗади шөгыль таба. Дәрестә безнең чыры төркемендә булды. Илдар Хөснеев балалар белән төрле мастер-классларга еш йөри. Мондый иҗади дәресләр үсәргә һәм вакытны файдалы уздырырга ярдәм итә дип ышана ул. Алар инде рәсем ясарга, әвәләп ясау дәресләренә, оригамига йөргән, ә хәзер җиптән брелок ясап карарга булганнар. Без монда Кызылтауга һәрбер мастер-класска килергә тырышабыз. Балаларга бик ошый. Алар монда рәсем мастер-классларына йөриләр. Монда шулай ук вокал, хореография бара, кружокларны бик теләп йөриләр. Балалар өчен мастер-класслар атна сайын үткәрелә, шуңа да карамастан күп кенә ата-аналар алар турында белми. Потому что мы в группе, там было написано, приходите, вот мы пришли первый раз посмотреть, что это такое. Чего ожидаете сегодня от мастер-класса? Научиться, может, к чему-то. И ребенка научить. Барлык эшләнмәләрне балалар үзләренә калдыралар, шуңа күрә алар эшкә бик җаваплы карыйлар һәм аны башкалардан яхшырак башкарырга тырышалар, ә ата-аналар аларга бу эштә ярдәм итәләр. Занимаемся рисованием, декоративно-прикладным творчеством. Детям очень нравится, они любят делать поделки, рисовать, делать брелки. Вот сегодня мы с детьми будем делать брелки сердечко из пряжи. Мастер-класслар 6 яшьтән өлкәнрәк балаларга исәпләнгән, әмма хәтта кече яшьтәге балалар да аларга бик теләп йөри. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кыш көне аякларга гына түгел, тәнгә дә җылы һәм уңайлы булсын өчен. Яршалыда Беларусь аяк киемнәре һәм төрек текстиле күргәзмәсе эшен дәвам итә. Уңайлылык, модельләрнең төрлелеге һәм бәя белән сыйфатның идеаль нисбәте. Бу юлы шалларга нәрсә тәкъдим итәләр, алга таба күрсәтербез. Проблемалы аяклы кешеләр уңайлы һәм сыйфатлы аяк киеме сайлау никадәр катлаулы икәнен беләләр. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмә ярминкәсендә ортопедик табаннарда, шнуровкада, липучкаларда бик күп модельләр тәкъдим ителә. Полусапожки из зимней коллекции отлично подойдут для женщин, которым помимо элегантного внешнего вида ценен и комфорт в любую погоду. Данная модель особенно подойдет посетительницам с деформированной стопой, так как имеет полноценную ширину колодки. Модели из зимней коллекции славятся своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации, что называется на горячую. Күргәзмәдә хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә теләсә нинди зәвыкка һәм мөмкинлек буенча модельләр табарга мөмкин. Очень хороший, удобный. Предлагаю всем остальным челнинцам, что приходили сюда, детский мир. Мне нужна высокая обувь, именно такая высокая, чтобы на машине можно было проехать, в снег можно было спуститься, так сказать. И тепло, и светло, и все хорошо, удобно. Төрек текстиле турында да онытырга ярамый, моннан тыш бирдә үз киемнәре дә, термобелье да сатып алырга мөмкин. Термобелье – это незаменимый элемент гардероба в зимний период. Комплект специально создан для тех, кто ценит комфорт и тепло. Он изготовлен из 100% хлопка, что обеспечивает отличную терморегуляцию и не вызывает раздражения на коже. Материал сохраняет свои теплосберегающие свойства даже после многократных стирок. Җылы сыйфатлы аяк киемнәре, өске кием һәм төрек текстиле сатып алырга ашыгыз. Күргәзмә Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге, элеккеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Нина говорит, что друзья плохого не посоветуют. Вклад открыла в Быстробанке под 23% годовых. И вам советует. Быстробанк. 8 800 333 2265. Чай Гульнара. 100% натуральный. Из сырья Индии, Шри-Ланки и Кении. Гульнара. Приходи, я заварил чай Гульнара. Эх, Гульнара, шундый, тамле чай.